Лилия Закирова. Жылыт мені. Түн қараңғылығын ярып бөлмеге ай нуры серпілді. Инде нишенші түнні йоқысыз уздырған Халим қарт, кішкене баладай қуанып, бөлмені яқтыртушы айға көз серпірге тәрәзі янына келді. Кинет ашылған пәрдеден бөлме яқтырып кеткендей болды. Янәшә караватта йоқлап ятушы Ғабділәхәт ризасызлық білдіріп, икенші яғына бұрылып ятты. Һәм шул минут ішінде янәдән ғырылдый башлады. Төнлә йоқлый алмау қиын шул. Ай қиын. Айрыша шит ят жерде. Көндүзләрен шитім булса да, башка карт-корт белән аралашып вакыт уза. Төннәрен син уйларың белән япа-ялгыз каласың. Өйдә булсам тиз генә урамга чыгып, кар көрәп керер идем. Салкын һавада эшләүдән арып йоклап киткәнеңне сизми дә каласың дип уйлады Халим. Тәрәзә аша талгын гына яуган кар бөртекләрен күзәтеп. Хәер, өйдә чагында алай йокысызлыктан да интекмейде ул. Карчыгы белән аркага арка тирешеп яталар иде дә мыш-мыш йоклап китәләр иде. Төнлә уянып китсә дә, карчыгын кочагына алып, яна эрер иде карт. Ялгыз башын ташлап китте шул менәвәрәсе. Мәңгелеккә китте. Картның моңайганын күреп, ул да күкләрдә кайгыра торгандыр инде. Хатынының үлеменнән соң Халим карт үзе дә бетеренде. Аз гына эшләп алса да хәле китте. Хәтере дә начарланды. Төннәрен карчыгын төшендә күреп, саташып уяна торган булды. Бер көнне чәйне кайнатырга куйган җиреннән йоклап киткән. Күрше хатыны Мөнирә кергәндә ут пәрдәләргә үрләгән булган инде. Әле ярый күршеләре караштырып торды. Кайнар ашын да, мунчасын да кызганмадылар. Тик бу хәлдән соң алар да куркуга калды. Көн бик озын дигәндәй, күршеләре аның артыннан гына карап бетерә алмый инде. Каладагы балаларны да алар хәбәр салган. Кызын аилә эш буенча командировкага китәм. Бераз бушагач кайтырмын дигән. Улы Газиз исә икенче көнне үк кайтып төште. Әткәй, безгә синең белән алдагы тормыш хакында сөйләшергә кирәк диде ул, кочаклап күрешкәннән соң. Син болай ялгызың гына яши алмыйсың. Сәламәтлегең дә бик шәптән түгел. Әкрен генә яшим әле улым, диде карт, нидер сизенгәндәй сагайып. Ана күршеләр булышкалап тора. Сез дә кайткалап ярдәм итәсез. Юк, алай булмый, әткәй. Сине тәрбияләргә аерым кеше кирәк. Әгәр теге көнне күршеләр күрми калса, янгын чыгасы булган. Башым авыртып, мендәргә ятып кына торган идем, дип акланды Халим. Бәлки, Ходай кушып, авылга күченеп кайтырсыз улым. Не дисәң дә, кендек каны тамган нигез бит. Әти, авылга кайтып ни эшлим ди инде мин? Ни эше, ни уңайлыклары дигәндәй, дип елмайды Газиз. Мин син үзем белән калага алып китәм. Туган нигездән аерылып, таш калага китәсе килми шул улым. Аннан соң килен риза булыр микән соң? Берәр җай табылыр. Шул көнне үк җыенып шәһәргә кузгалдылар. Бер-ике көн улының 40 кадәрле фатирында кунак булганнан соң, Халим картны тәрбияләүнең җаен таптылар. Менә шушында картлар йортына илттеләр. Син ачуланма, диде Газиз, картны озатканда. Монда махсус тәрбияләүче кешеләр дә, врачлар да бар. Без тиздән шәхси йорт сатып алабыз. Аннан син үзебезгә алып кайтырбыз. Аз гына түз инде, ди. Ярар ул. Мин сине көтәрмен, диде карт, күз яшьләрен күрсәтмәскә тырышып. Бу хәлләрдән соң инде елдан артык вакыт үтте. Ул һаман күренми. Бер бүлмәдә яшәүче Габділәхәткә эш сырын сөйләгән иде, тегесе кычкырып көлде генә. Киле баласы булса, монда китермиләр кешене, Халим туган. Без кирәкмибез балаларга. Артык кашыкбыз шул гына. 5 бүлмәле фатирга сыймаганны йорт алып кына дөнья үзгәрер дисеңме? Юк, туган. Үлгәнче монда яшәячәкбез. Күңелләре каты хәзерге балаларның. Мин үземнекләр хакында күптән оныттым инде. Аларны уйлаудан ни файда? Йөрәк кенә әрни. Таш бәгырьләр бит алар. Бөтенләй караучысыз калучыларны якын туганнары булмаганнарны аңларга була. Әмма безне үз балаларыбыз шушы таш диварлар арасында үләргә илтеп тыктылар. Юк, минекеләр аңдай түгел, диде Халим, ризасызлык белдереп. Кызымны аңларга була. Кияү йортына ничек алып китсен ул мине? Улым, ул мине килеп алыр.
Кечкенәдән нечкә күңелле булып үсте ул. Үз тырышлыгы белән укырга кереп зур кеше булды. Әллә ничә мактаулы исемнәр бирделәр үзенә. Шул мактаулы исеменнән сиңа бер генә булса да файда тидеме соң, туган? Габделәхәт һаман үз сүзен бирергә теләми иде. Ул кеше булганча абзарыңдагы байтак сыер бузауларын шәһәргә кыяклагандыр, шулаймы? Булдыр алганда, һәркем үз баласына ярдәм итә инде. Шул. Без аларга үз аягыбызда йөри алганчы ярдәм итәбез. Эшли алмый башлагач, алар үзне урамга чыгарып ташлый. Монда илтеп ябуны шуның белән генә чагыштырырга була. Килми улың сине алырга. Хыялланып, вакытыңны әрәм итмә. Безнең көннәр былай да санаулы. Карт хәтерендә үзенең яшь чагындагы бәхетле мизгелләрен яңартты. Менә ул күрше авылның сибәр кызы Менәвәрәгә гашыйк булды. Менә аларның туйлары. Аннан соң беренче балалары Наилә дөньяга аваз салды. 2 елдан соң уллары Газиз. Балалар өчен үлеп китә иде Хәлим. Кирәк булса, җанын ярып бирергә әзер иде. Гадәттә күбрәк балалар янында әниләре кайнаша. Әти кеше акча табу, йорт-җирнең төзек булуын кайгырту белән мәшгуль. Хәлим исә эшеннән төнлә генә кайтса да, балаларына көндез үзе уйлап чыгарган әкиятне сөйләмичә йокларга ятмас иде. Тегеләр дә әтиләре кайтмыйча ник бер күзен йомсын. Мыштым гына тәрәзәдән күзен алмыйча әтиләрен көтәләр. Аз гына ял булдымы, үзе белән балыкка яки урманга алып бара иде ул аларны. Көмбә танырга да, тақия үрергә дә үзе өйрәтте. Кышларын исә Хәлим үзе ясаган чаңгыда җилдерәләр алар. Әниләре азрак урышып алса да, әтиләреннән яклау эзли иде юш бурыннар. Чөнки беләләр, әтиләре аларны шелтәләргә кызгана. Ярар инде әнисе, бу юлы кичерик. Башкалай эшләмәсләр диде, эшне зурга җибәрми. Әниләре моңа бер дә ачуланмый. Үзләренә калганда, бездә әни ролен син үтисең бугай. Балаларның теле дә әттә дип ачылды. Шулар белән уйнап ашарга да онытасың кайчак дип көлә. Сез бит минем иң кадерлеләрем. Мин алар белән уйнаганда, син бераз ял итәсең бәгырем. Иң мөһиме, сез барыгыз да бәхетле булыгыз. Сез бәхетле булсагыз, мин дә бәхетле дип Менәвәрәсен кочаклап ала Хәлим. Бер көнне кышын улы Газиз белән урманга чаңгы шуарга киттеләр. Наилә йөткеребрәк торганга баллы чәй ичеп өйдә калды. Ялтырап кояш балкып торган матур көн иде. Нәкъ урманның уртасына җиткәч, көчле буран чыкты. Аталы-уллы кайтыр юлга борылдылар. Килгән эзләрен мизгел эчендә кортымалап китте. Шактый вакыт барганнан соң гына үзләренең адашканлыгын аңлады Хәким. Малай инде тәмам арыган, алга барырга көче калмаган иде. Туктап ял итәргә булдылар. Куркудан һәм ишүдән Газиз тәмам үнсез калган иде. Җылыт мине әтием, минем аякларым иши дип елады ул. Хәзер улым, хәзер. Хәлим ыек башларын салып улына кигезде. Бер кат нәзик ыектан калган аяклары ишесә дә сер бирмәде. Аз гына түз улым. Хәзер буран басылыр да, без тиз генә өйгә кайтып җитәрбез. Тик буран басылырга теләмәде. Үч иткәндәй котырганнан-котырагына барды. Менәвәрәнең иче пошып, ат җигеп авылдашлары белән эзләргә чыкмаган булса, белмим, ничек тәмамланган булыр иде икән бу вакыйга. Аларны агач төбендә бүгәрләнеп утырган килеш табып алдылар. Хәлим тулыбын салып, улын төргән. Үзе шашар дәрәҗәгә җитеп калтырана иде. Әтисенең җылысы ярдәм иткән бугай. Газизгә хәтта салкында тимәгән иде. Хәлимнең хәле шактый мөшкел булып чыкты. Ул озак кына хастаханәдә дәваланды. Үпкәсенә салкын тигән һәм уң як аягында 3 бармагы ишегән булып чыкты аның. Ул вакытта яшьлеге белән әлеге хәлләр хакында тиз онытты Хәлим. Хәзер менә булмаган бармаклары атлаган сайын сызлап интектерә. Хәлим туган, карап торам да, тагын бер кат уйланып куям диде иртән уянып киткән Габделәхәт. Малаем килә дип, тәки акылдан шаштың бугай син. Нишләп алай дисең, кардәш? Соң, һәр көнне таң атканчы ук торып, костюм киясендә тәрәзә янына килеп утырасың. Алай-булай мөгъҗиза булып, улыңның күңеле йомшарып китсә, килгәч тә киргә өлгерер идең әле. Газиземнең мине мескен кыяфәттә күрүен теләмим. Күңелем сизә, тиздән килер ул. Килер. Теләмисеңдер дә бит.
Уянып китүгә сине кара костюм шалбардан күргәч, минем арттан Газраил килгән дип шыр җибәрәм малай. Синең улың килгәнче мин тегендә китеп барам бугай инде. Карт бармагы белән түшәмгә төртте. Киләчәк Газиз. Тиздән килә. Менә күрерсең. Хәлим карт акылдан язган кешедәй һаман бер үк сүзне кабатлый иде. Әтием, мин төшемдә бер бабайны күрдем. Кап-карадан киенгән. Мине үзе янына чакыра. 5 яшьлек Ләйлә хәлсез куллары белән әтисенең йөзен сыйпады. Газизнең күзләренә яшь тулды. Аларны кызына күрсәтмәс өчен читкә борылып, йодрыгы белән сөртеп алды. Мин сине бер нинди бабайларга да бирмим, кызым. Син курыкма, яме. Тиздән терелерсең. Мин курыкмыйм, әтием. Ул әйбәт бабай. Геле елмаеп кына тора. Син ул бабай турында уйламаска тырыш, кызым. Менә кара, мин сиңа нинди матур курчак алып килдем. Ир зур гына ак күлмәкле курчакны кызы янәшәсенә яткырды. Шул чак бүлмәгә шәфкать туташы керде. Сезгә чыгып торырга кирәк булыр, диде ул, елмаерга тырышып. Мөгъҗизалы уколлар ясаганнан соң мин сезне чакырырмын. Газиз сүзсез генә башын иеп палатадан чыгып китте. Кызын мондый хәлдә күреп йөрәге әрнейде аның. Элек прививка ясаганда да бар дөньяны җыеп кычкырган кызчык көненә әллә ничә тапкыр ясаган уколларга да ияләште инде. Елау түгел, шың-шың иде ул хәзер. Тик файдасы гына тими. Ә бит әле бер ай элек кенә сау сәламәт бала иде ул. Салкын тиеп тә сирәге урды. Ә бер көнне бакчадан кайткач, арыдым диде дә урынына ятты. Гадәттә йортларга яткыра алмыйча интеккән ата-ана башта әллә ни борчылмады. Арыгандыр. Көне буе бер туктамый йөгереп йөри бит ул дип уйладылар. Тик шул ятудан башка элеккеге шул кыздары йөгереп чыкмады алар янына. Төнлә Ләйлә саташып уянды. Тәне ут кебек яна иде. Аны ашыгыч ярдәм машинасы белән хастаханәгә илттеләр. Зарар юк, салкын гына тигәндер дип тынычландырды табиблар. Тик Ләйләнең хәле көннән-көн начарлана барды. Кыйммәтле дарулар да, көчле уколлар да ярдәм итмәде аңа. Иң куркынычы, табиблар диагноз куя алмыйлар. Инде әллә никадәр акча түгеп Мәскәүдән дә табиб чакыртты Газиз. Кулларыңны җәйде профессор. Анализлар әйбәт. Мондый авыруны беренче тапкыр күрәм диде. Бүген кызы сөйләгән карадан киенгән бабай исә Газизне тәмам аяктан йыкты. Әгәр аның бердән бер сабые терелә алмаса, алга таба ничек яшәячәген күз алдына да китерә алмый иде. Әтием, мин ул бабай белән төшемдә сөйләштем дип, тагын Газизне куркуга салды кызчык икенче көнне. Ул безнең белән яшәргә тели. Син аны өйгә алып кайтырга сүз биргәнсең. Чынлапмы, әтием? Газизнең күз аллары караңгыланып китте. Карадан киенеп, кызын төшләрендә сагалаучы аның үз әтисе түгелме соң? Ләйлә белән соңгы тапкыр авылга кайтканда сабыйга яшь ярымына иде әле. Ул аны хәтерләми. Бу төш. Әллә шәхси йорт алгач та килеп алырмын дип әтисен юа торышын гына әйтте Газиз. Әтисен карарга түгел, хәтта туйганчы йокларга да вакыты юк иде аның. Хатынының да моңа артык сөенмәячәге көн кебек ачык иде. Карт кешене тәрбияләү түгел, Ләйләне дә күп вакыт бала караучы белән калдыра иде алар. 2 катлы йорт алганга да инде ярты елдан артык вакыт узды. Газизнең сүзләре әманәт булып калган димәк. Көтеп тә улы алырга килмәгәч, рәнҗегәндер инде әтисе. Ә Газиз аны өенә алып кайту түгел, хәлен белергә дә бармады. Дөрес. Бер тапкыр картлар йортының директорына шалтыратып, әтисенең сәламәтлеге хакында сорашты. Бар да әйбәт дигәч тынычланды. Үзе белән сөйләшергә телисезме дигән сорауга исә әйе дип җавап бирә алмады. Курка иде ул сөйләшүдән Газиз. Әтисе каршында оят иде. Тик җайлыгына тәгәрәгән тормышына артык мәшәкать өстәргә теләмәде. Урыны җайлыда, ашарны әзерләп, тәрбияләп торалар. Карт кешегә тагын ни кирәк? Әнә шулай фикер йөртте Газиз. Вакыт үтә торган саен бу күңелсез уйлар ерагая барды. Әтисенә биргән сүзе дә онытылды. Менә хәзер кызы авызыннан әйтелгән сүзләр аны кабат әлеге әтисен картлар йортында калдырган көнгә алып кайтты. И Ходаем, сүземдә тормаганым өчен кичер мине. Кичер мине, әткәй, дип гомерендә беренче тапкыр өендә тезләнеп, кечкенә чагында әтисе өйрәткән дугаларны кабатлады ир.
әманәтемне үтәргә ант итәм. Әтиемне кадерләп кенә яшәтер идем. Баламны гына терелт. И Ходаем. Икенче көнне исә Ләйлә әтисен үз аякларында каршылады. Кичен исә инде аны өенә җибәрделәр. Мугҗиза диде, ничек аңлатырга да белмәгән табиблар. Кызчык сау сәламәт. Бала терлек куанычыннан әманәтне үтәү тагын берничә көнгә кичектерелде. Тик бер көнне Ләйлә тагын куркынып уянды. Әтием, бабайга салкын. Ул ошый диде ул әтисенең муенына сарылып. Газиз шунда ук хатынына иң зур бүлмәләрнең берсен әзерләргә кушып урамга атылды. Хәзер мин сине җылы өемә алып кайтам, әти. Озак көттергәнем өчен кичер дип үз-үзенә сөйләнде ул газ педаленә көчлерәк басып. Иртән уянып киткәч, көндә тәрәзә төбендә таң каршылаучы Хәлимне караватта яткан килеш күргәч, ниһаять акылына килгән дип уйлады Габделәхәт. Тавышланмаска тырышып, акрын гына киенде. Шул чак бүлмә ишеген кемдер кайрып ачты һәм алар янына ниндидер ир атылып керде. Әти кайда? Дип төбәлде ул картка, исәнләшергә дә онытып. Йоклый дип, Хәлимнең караватына төртеп күрсәтте карт һәм комачауламаска теләп коридорга атлады. Тик ирнең ачыргаланып кычкырган тавышы аны кире борылырга мәҗбүр итте. Әткәй! Әткәй! Газиз ни өчендер караватны селкетә иде. Син мине ишетәсеңме? Габделәхәт алар янына килде. Хәлим карт тәрәзәгә төбәлгән килеш тынып калган иде. Габделәхәт аның беләзеген капшады. Суынган, диде ул, үз алдына сөйләнгәндәй. Ул сине көтте, улым. Көндә кәчтүм чалбар киеп, тәрәзә каршысына утырып көтте. Сыңардым шул. Сыңардым. Күңел җылылыгы кирәк иде аңа. Бер тамчы күңел җылылыгы. Ләйләнең төшенә кереп йөдәткән шем кара кәчтүм исә, хуҗасына бәхетле мизгелләр бүләк итә алмаганга борчылгандай, күңелгә шом өстәп, урындык аркасында эленеп тора иде. Ирек Хафизов укыды.